Ахырда әлі қор әрмәген урыннар да бар, әбасуда инде техника жилдірі, ұжымларыны тукландыралар. Механизаторлар иртәнгі 3-тен үк чыгабыз. Жыл сабата, туңдашларға бетерек. Быйыл былай да соңга калынды диләр. Теге жылы ертерәк чыктык. Быйыл соңга калды инде, әзрәк. Яз соңарып килә. Соңарып килә. Зимовку рожь перенесла хорошо. Ужымнар кышны яхшы чыккан, республика буенча проблемалы майданнар 3% тирәсе. Техникаларда әзер безнең посевочный агрегатларда, механизаторлар уже әзер эшләргә чыгарга, көтәбез только на погоданы, готовность земли. Җирне әзерләгән. Әширмешәндә кырларга ашламаны күктән сиптерәләр. Кукуруз самолеты бер ишканда 10 гектарны кылачлый. Һавага көненә 30-40 тапкыр күтәрелә. Почвада влага теге болотистыйрак элгереп нитеп бетмәде. И безнең туманнар бата. Шуның өчен без решили чакырырга авиацияны. Хуҗалыкта 6000 гектарда көзге будай чәчелгән, 4-5 көндә тукландыру эшен тәмамларга ниятлиләр. Вакытында элгәргә хармына. Бүген уже 21 градус, сәгате минуты белән уже киптерә, коры җиргә удобрение бәреп, аның файдасы юк. Хуҗалыкларда орлыкларны чәчүгә әзерлек эше дә бара. Кыр эшләренә күпләп чыгу апрельнең 15-ләрендә планлаштырыла. Бүген көннәрдә торган һава температурасы язгы суларның туфракка сеңүенә шактый ярдәм итә. Республика хуҗалыкларында 181 мең тонна ашлама тупланган, гектарына 66 килограмм исәбеннән. Әмма бу эшкә салкын караучы районнар да бар. Әгерҗедә 1 гектарга нибары 11 килограмм туры килә. Яшелүзән, Әлмәт, Теләче, Ширмешән һәм Лаешта ашлама җитәрлек әзерләнмәгән. Накопление 70 килограмм. Гектарына 70 килограмм минераль ашлама туплап куярга кирәк. Моны эшләмәгән районнар субсидияләрне нәкъ менә ашлама сатып алуга тотылыгызны сорыйм. Техника әзерлеге буенча Аксубай, Әлмәт, Баулы, Лаиш, Питрәш, Минзелеевск калыша. Аграр министр эшне тиз арада тәмамлау бурычын куя. Һава торышы уңай торса, чәчүне 2 атна эчендә төгәлләп булачак ди Марат Җәббаров. Майда явым төшеннәр нормадан әзрәк булачак дип фаразлана. Туфракта дым бар чакта кыр эшләрен тиз арада башкару кирәклеген тагын бер кат искәртәләр. Милла Сайфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.